Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 10 ноябрь, сишәмбе көн. Шушы минутларда безне караучы һәрбер тамашачыга мин Эльза Әхмәҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шуны белербез. Бүген Россиядә эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәләр. 1715 елның 10 ноябрендә Петр I Россиядә хокук саклау органнарын булдыру турындагы указга кул куя. Аларга полиция дип исем бирелә. Язучы Рабит Батулланың ятқарханәсендә кызыклы гына эш кораллары җыелган. Аларның күбесе инде күптән кулланыштан чыккан һәм бүгенге заман кешеләренә таныш та түгелдер мөгаен. Шуңа да киләсе язма аеруча кызыксыну уятыр дип уйлыйм. Нәрсә соң ул капка келәсе яки киянтә? Бу һәм башка экспонатлар турында Рабит Батулла үзе сөйли. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Менә без тагын Биектау төбәгенең Чыршы дигән авылдагы ядкарханәдә, ягъни музейда басып торабыз. Менә монда җирдән нинди эш коралы чыга, мин шуларны җыя бардым. Кешеләр дә китерә башладылар дигән шикелле. Менә шулай итеп кичкенә генә ядкарханә пишмагы барлыкка килде менә монда. Менә бу нәрсә, бу капка келәсе. Менә шулай иткән капканы менә шулай итеп капканы ябалар. Капканы ачылмый. Шылтырап менә башка хәзер күрсәтергә мөмкин, башка капкаларда да шылтыраганда менә күршеләр анда бит табак савыт жуганда да кемгәдер килде. Фәритләргә кемдер килде, чөнки аларның капкасы башка төрле шалтырый. Бу килә башка төрле шалтырый. Тимерче кеше бер төрле тавыш белән капка эшләмәгән, капка киләсе эшләмәгән. Шуңа күрә шылтыр хайрлылар капкасы шылтырый, шылтыр хәнифләр капкасы шылтырый. Менә бу музыкаль инструмент чынлыкта. Менә аның мәгънәсе дә шушында. Капка киләсе, ишек киләсе, киллит. Киләт дигән шуннан сүз барлыкка килә. Төрекләрдә ачкыч, йозак дигән сүз, киләт дигән сүз. Менә шулай итеп без әкрен генә бу ядкарханәдәге эш кораллары белән танышабыз. Әкрен генә, әлбәттә. Менә хәзер кичкенә генә бер эш коралы. Менә моны таракка да шаталар менә чәчтары юк, тарак түгел бу. Бу беләсезме нәрсә? Бу пышкыны үткеннәгәннән соң менә бу тешләре артык ни булса, җәенке булса, яки анда тар булса, менә шулай итеп кайралар. Кайралар да шулай итеп әкренләп ул пышкы шәбрәк кисә башлый. Менә шушындый, менә төрлечә инде. Менә монда, менә хәзер мин моны кайрам, ул монда калай. Хәзер теге якны да шулай кайрырга кирәк, тигез булсын, тигез жүрсен. Менә шулай итеп, бу пышкы бик матур, бик яхшы кисәргә тиеш шушы итеп, диде, караганнан соң, развод кайырган, развод кайыру дип тә әйтәләр инде кайсы чакта. Инде хәзер тагын бер нигә. Менә бу нәрсә? Бу көянтә, әлбәттә. Көянтә. Менә кызлар, әбиләр менә шулай итеп көянтә белән су ташыйлар монда. Ике чиләк асалар. Шишмәдән, җирак шишмәдән әбиләр, яшь киленчәкләр шушы көянтә белән су алып кайта торганнар иде. Ләкин менә тагын бер көянтә бар. Менә карагыз әле. Бу көянтә. Монсы да көянтә. Менә монсы да көянтә. Нинди көянтә? Моның белән су алып кайтып булмый инде, бик кыен. Нәрсә икән соң бу? Менә бу имәннән эшләнгән, чаңгы кебек бөгелгән, менә шулай. Әлбәттә инде бу көянтә. Ләкин аның баш-башына казлар, 5 каз, 4 каз менә монда тигез булсын өчен, бик каты салкыннарда, бәкедә, кул ишетерлек салкыннарда казны җуып, ипләп кенә менә шулай итеп көянтә белән тау башына менеп китеп алып кайта торган балалар һәм каклап куя торган балалар. Каклаган каз ул бузылмый бер качанда. Мәсәлән, җәй көне
Жай көне мал суймыйлар бер вакытта да, эме? Нәрсә ашыйлар? Печән чабучылар, урман кезүчеләр ашарга кирәк. Каз, каклаган каз бозылмый ул. Аның шулпасы да тәмле була. Гаҗәп, аның бит таман гына тузланган була. Шулай итеп, итсезлектән чыкканнар безнең борынгы бабаларыбыз менә шушы көянтә белән каз ташый. Хәзергә хушча калыгыз, сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз, дуслар. Легендар шәхес Илһам ага Шакиров премиясына барлау концерты узды. Дәгъва итүче башкаручылар бер сәхнәдә осталыкларын күрсәттеләр. Кичәнең матур мизгелләре киләсе видео язмабызда. Татар җыр сәнгате сазы кылларын эзми, жуймый. Бүгенге артистлар Илһам Шакиров бөеклегенә күтәрелергә тырышып сәхнә тоталар. Шуңа да әлеге тамаша барлау дип атала. Премия 2 елга бер тапкыр биреләчәк. 3 номинациянең һәр кайсында 200 мең сум акча каралган. Вокал хатын-кыз, вокал ир-ат, һәвәскәр җырчы номинацияләре кертелгән. Бу Татарстанда, татар эстрада тарихында беренче тапкыр булдырылган премия. Татар эстрадасында хәзергә кадәр дәүләт премиясе юк иде. Бу җыр сәнгатендә әлбәттә бик зур адым дип саныйм. Чөнки әлеге премиягә иң лаеклылар гына лаек булырлар дип уйлыйбыз инде без. Һәм бу безгә әлбәттә маяк булып торачак. Ул премияга юнәлеп кенә, омтылып кына түгел, гомумән Илһам абый Шакировның исемен, аның җырларын һаманда профессиональ сәхнәдән әйтеп торып, җырлап торып иҗат итәргә кирәк безгә, яшьләргә. Чөнки менә буын белән буын арасында элемтә булырга тиеш һәм инде безнең киләчәк буыныбыз да Илһам абыйның исемендә, Илһам абыйның җырларында белеп яттан җырларга тиешләр дип уйлыйм. Безнең үскәндәге Илһам абый ул. Без аның җырлары белән үстек. Аның рухы тыныч, шат булып жатсын. Аны һәр вакытта искә алырга кирәк. Рәсим Низамовка бирерим мин. Бик яратам мин аны. Яхшы, бик әйбәт. Фәтәнә Царяховка. Аны Тагын артистлардан. Зәйнәпне яратам. Зәйнәп Фәрхетдинованы. Тагы Илһам Валиев. Радиода, телевидениеда Илһам абыйның җырлары күбрәк пропагандаласыны дип әйтәсе килә мин. Менә шул Илһам абыйның премиясын булдыру, яшь җырчыларыбызга аның репертуарын сайлап, барлап, тагы да менә шу аның мирасын яшь буынга җиткерү өстендә эшләүнең бер яхшы күренеше дип әйтәсе килә. Моны бик әйбәт уйлап тапканнар. Шуңа күрә мин бик шатландым бу вакыйганы ишеткәч. Шуңа күрә озын гомерле булсын дип әйтәсе килә аның гомере. Исемне мәңгеләштерү ул исәннәрнең бурычы, ул дәүләт бурычы. Моңа кадәр безнең җырчыларга Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге, Габдулла Тукай язучы исемендәге дәүләт бүләге бирелә иде. Менә ниһаять инде дәүләт тарафыннан Илһам Шакировның премиясе булдырылды. Бу җырчыларга бирелә. 3 номинациядә ул биреләчәк, 2 елга бер биреләчәк ул әлбәттә. Бик шатлыклы хәл. Ул Илһам Шакировны мәңгеләштерүгә, чөнки аның дәвамчылары бик лаеклы дәвамчылар бар. Дөньяның теләсә кайсы почмагына чыгарып бастырырлык аның дәвамчылары бар. Илһам Шакировның йөзен кызартмаслык, аның иҗатын дәвам итәрлек, аның мирасын киләсе буыннарга ныклап тапшырырлык җырчыларыбыз бар. Илһам Шакиров исемен йөртүче әлеге дәүләт премиясе мәшһүр җырчыбызның туган көнендә тапшырылачак. Илһам ага Шакиров белән филармониядә бергә озак еллар Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, филармония солисты Резида Галимова да эшләгән. Бүген ул студиябызның кунагы. Резида ханым, исәнмесез, хәерле көн.
Исәмсез, хәерле көн. Илхам Шакиров белән сез якыннан таныш булгансыз. Сез инде озак еллар филармониядә солистка булып эшлисез. Илхам ага сезнең күңелегездә нинди хатирәләр белән кереп калган? Илхам абый белән бик кызык. Ул бит безнең филармониянең җитәкчесе иде, художественный руководитель дибез инде. Аның янында йөреп, аның белән сөйләшеп, аралашып, аның белән бер концертларда катнашып, мин үземне инде менә хәзер вакытта бик бәхетле кеше дип саныйм. Әлдә ярар шундый мөмкинлек булган, мизгилләр булган, аралашырга, үзен күрергә. Ул бит инде Илхам абый безнең бик җырчы. Анарга карамастан, ул бик күп сөйләми иде. Но үзенең фикерен берничә җимлә белән әйтеп куя, мәсәлән әйме. Син аны гомер буена менә үз йөрәгеңдә саклыйсың аның сүзләрен. Күп сөйләмәгәч, берничә җимлә белән ул менә истә дә кала, башыңда да кала, уеңда да кала, и шул сиңа менә яшәргә шундый Бер этәргеч булып тора, Эльза. Шуңа күрә мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Бу һичшиксез шулайдыр. Анатолий Шутиков җитәкчелегендәге оркестрда сез инде әйтеп киткәнемчә озак еллар солистка булып эшлисез. Сез күп телләрдә иҗат итәсез, җырлыйсыз. Оркестр белән эшләү үзенә күрә бер бәхет, һәм мин эшлим бөтен концертларда, кая менә оркестр эшли, шунда солистка буларак. Анда инде күп җырлар җырлыйбыз. Чит ил композиторлары да, татарча да җырлыйбыз, татар телендә татар композиторларны тәкъдим итәбез тамашачыларга. Шуңа күрә төрле телләрдә дә җырларга да иҗат итәбез, эшлибез. Шуңа күрә оркестр белән эшләү үзе бер бәхет ул. Ни өчен дисәгез, анда 60 кеше эшли. Шуның белән, шуңа күрә барысы белән сөйләшергә, барысы белән дә уртак фикер алышабыз. Һәм тамашачылар алдында эшләү инде үзе бер җаваплылык. Шуңа күрә без инде тырышабыз тамашачының күңелен күрергә һәр вакытта. Һәм сәхнәгә чыккач, тамашачының күзләрен, алар безгә мөнасыкланып караулары бик күңелле була инде. Көч биреп тора сезгә, дәрт биреп тора, шулай бит? Дәрт биреп тора, көч биреп тора, чынлап та. Шуңа күрә без инде тырышабыз бик яхшы эшләргә. Сез үзегездә бик таләпчән бит. Сез укуыгызны Мәскәүдә укыгансыз, Резидә ханым. Ни өчен сез Татарстанга кире әйләнеп кайтырга булгансыз? Менә шулай гаиләм белән уйладык, Казанда яшибез дип. Шуңа күрә бер каяда чыкмадык бүтән шәһәргә. Шунда белмим инде без күңел монда тарткан иде шулай бит. Күңел монда тартты. Шуңа күрә без шулай уйладык та калырга булдык Казанда. Әйткәнемчә, сез таләпчән кеше, һәм зәвыгыз да сезнең бик биек, бик зур дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Резидә Галимованың тамашачысы ул нинди, кемнәр алар? Сезнең концертларга менә күбрәк килгәндә сез залда нинди тамашачыны күрәсез? Безнең филармониядә балалар өчен махсус программалар куела. Шуңа күрә менә шундый балалар, кичкенә әтиләр белән, әниләр белән килгән балалар өчен без махсус программалар эшлибез. Һәм өлкән буында килә шул концерт программаларына. Алар инде аннарсын хатлар да язалар, рәхмәтле хатлар. Аны укыгач инде минем үземнең дә күз яшьләрем чыга. Шуңа күрә анда инде алар бик рәхмәтле булалар, язалар, что аларга бик күңелле, алар бер ничә еллар йөриләр. Даими тамашачылар булып чыга инде шулай бит? Алар бик рәхмәтле булалар инде. Менә шуңа күрә шундый хатларны алгач инде без дә сөенәбез. Резидә ханым, кешене җирдә хыял яшәтә ди. Сезнең нинди хыялларыгыз бар? Бүтән серләрне ачып бетермәсәгез? Хыял дисезме? Артистка, башкаручыга, анарга гел йөреп торырга кирәк. Гастрольләргә чыгарга, күбрәк җырлыйсы килә, тамашачыны куандырга. Шуңа күрә гастрольләр инде анысы безне байыта да, көч тә бирә. Дөньяны да күреп аласың инде шул вакытта, менә шулай.
Сезнең өчен безнең опера сәхнәсендә, безнең театр сәхнәсендә, гомумән алганда татар сәхнәсендә үзегезгә инде бер эталон булырлык кеше бармы ул? Әлбәттә, хәзерге операда җырчылар, алар барсы да эталон. Минем уем буенча, ни өчен дисәгез, анда бит яхшыларны гына алалар. Шуңа күрә безгә барыбызга да инде аларны тыңлап, без дә куанабыз алар өчен дә. Резда ханым, бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бары тик уңышлар гына телибез һәм инде алдагы тапшыруларда сезне кунакка рәхәтләнеп көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт үзегезгә дә. Ә без Резда Галиева башкаруындагы җыр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.